Бейрамны үткәрүнең сәбәбе күңел радиосы тулкыннарының районыбыз территориясында тарала башлауы. 94.3 FM эшлегендә эшләүче күңел радиосына Мөслим радиосы кушылачак. Бейрамда катнашучыларны Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Ойдар Сәлимгәрәев, Мөслим районы башлыгы Альберт Хуҗин, күңел радиосы җитәкчесе Лилия Гатина, Мөслим информ җитәкчесе Римма Авзалова сәламләде. Бик зур матур бәйрәм булды. Матур гына зур тантана белән күп кеше килеп бәйрәм итәбез. Бүгенге көннән инде безнең эшләп китәбез. 3 ел буена дәвамында без эшләдек аны. Чистота алып, җиһазлар алып эшләтеп җибәрдек радиостанция. Бүгенге көне буе иншалла радиосы, күңел радиосы ничек һәм без әйтәбез инде Мөслим халкына уңайрак вакыт булачак. Монда җирләр тапшыруларны апарырга, тыңларга 12-дән 1-гә кадәр танышаклар, суңа бик уңайлы. Бүген инде менә күңел радиосы безнең районда эшли башлый. Менә шундый бик матур презентация белән килгәннәр көтмәгәндә булды бу. Бу инде аларның безнең районда эшләргә шынлаптырып теләге, район халкы белән мөнәсәбәткә керергә тырышуларын күрсәтә. Шуңа күрә бик шатлыклы хәбәр, бик шатлыклы әйбер. Инде сәгать 12-дән 1-гә хәтлек Мөслимебезнең үзебезнең радиосы сөйләячәк, анда котлаулар булачак, туган көннәр белән без ничек күнеккән менә шул вакытта булачак. Һәм инде бүгенге көндә 94.3 FM эшлегендә без Мөслим халкы белән кабаттан бергә алар шул хәтле актив. Инде менә бер ишатналык кына Мөслим районында күңел радиосы эшли. Мөслим халкының активлыгы сизелә. Бу язган хатлардан да сизелә. Килгән рәхмәт сүзләреннән дә сизелә. Киләчәктә дә шулай бергәләшеп, актив булып эшләргә насыйп булсын. Танылган җырчылар Әлфин Әсхәмова, Зарина Хәсәншина, Рауил Галиев, Илназар, Артур Салихов, Руслан Кираметдинов, Фируза Хафизова Мөслимләрне матур җырлары белән сөендерде. 27 еллык күңел радиосының тарихында Мөслимгә килеп, без беренче тапкыр шундый концерт белән киләбез. Әлбәттә инде көтеп алган идек әлеге көнне һәм бүген яхшы кәеф белән, шәп состав белән Мөслимләргә матур кич уздырырга дип килдек. Бик зур рәхмәт, бик матур итеп каршы алдылар. Инде алга табада шушы дуслык җипләре үзелмичә алга табада матур итеп, әле монда очрашулар күп булсын дигән теләктә калабыз. Әле яңа елларында, башка бәйрәмнәрендә менә шундый шәп кәеф белән, яхшы артистлар составы белән әле күп итеп уздырырга насыйп булсын. Аллага шөкер, Мөслимгә инде без еш киләбез. Бит без инде мәҗлесләрне алып барабыз. Шуның өчен монда килергә тагын бер тапкыр без бик шатбыз. Иң чиста минемчә шәһәр. Шуның өчен иң шундый ачык шәһәр. Аның бит әле һава торышы да ничек туры килгән, җылы шундый җәйге бер кич кебек. Инде белмим, әлбәттә мондый һава торышы булганда компаниясе дип әйтимез, атмосферасы яхшы булганда ул күңелләр дә күтәренке, кәеф тә яхшы дигәндәй. Бәлки беренче тапкыр килүемдер, инде хәтерләмим. Менә монда килгәч инде бик күп ишеттем. Сезне генә тыңларга килдем дигән сүзләрне инде. Димәк, яраталар. Шуңа күрә мин бик шат монда килгәнгә. Бәйрәмдә бүләкләү мизгелләре дә булды. Җырчы Илназар Мөслим гимназиясының 5нче сыйныф укучысы Әмин Гәрәевка гитара тапшырды. Музыка дөньясына тартылган курай, пианино һәм башка уен коралларында яратып уйнаган Әмингә гади генә гитара түгел, бөек җырчы Ринат Ибраһимовның гитарасын бүләк иттеләр. Мондый чаралар, мондый бәйрәмнәр кешегә бик кирәк. Килеп матур җырлар тыңлап, күңелләр сакланыр, кәефләр күтәрелеп кайтып китә. Ничектер бер яшәргә дәрт уяна. Оештыручыларга бик зур рәхмәт инде. Безнең Мөслимдә инде мондый чаралар гел булып тора. Менә кешенең күңелен күтәреп, кешегә рухи азык биреп, менә шундый чаралар оештырган өчен хакимиятебезгә дә, культура работникларына да, барыбызга да бик зур рәхмәт. Бик матур концерт оештырганнар, килдек карарга, бик сөенеп килдек. Руслан Кираметдиновны бик яратам, менә шуны карармын дип килгән инде. Булыр микән, юк микән әле торабыз. Күңел радиосын яратам, булай да гомумән тыңларга яратам. Дөньялар тыныч булып, шушлай матур итеп яшәргә язсын. Без моңчы булган радиосын гына тыңлыйдык. Менә хәзер күңел радиосын да тыңлыйбыз. Бик матур итеп килгәннәр. Кунаклар да кайткан, бик күңелле оештырылган. Рәхмәт. Күңел радиосына 1нче, 2нче, 3нче һәм 27нче булып СМС юллаган райондашларыбызга Күңел радиосының истәлекле бүләкләре дә тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.